Тапшыруны дәвам итеп экраннар алдына Урта-Терешка авылында гомер кичерүче хөрмәтле милләттәшебез Байбекова Асилә Камил кызын чакырып алабыз. Бүген 12 август көнне ул үзенең 60 яшьлек юбилейлы туган көнен каршылый. Онтылмаслык гомер бәйрәме белән ихластан аны улы Марс, килене Динара, Усть-Кулатка авылыннан кодагые София Абдулхаковна, карт кодагыегыз Файля Идрисовна балалары белән котлап, җылы теләкләрен ирештерәләр. Әни, бары 3 хәрефтән торган сүз. Ләкин аның кыйммәте шул кадәр олы, аның дәрәҗәсе биек. Яраткан, кадерле кешем, әнием, кабат синең матур туган көнең килде. Бу бәйрәмең уңаеннан сиңа ихластан хатын-кыз бәхете телисебез килә. Бала аныкларыңның рәхәтен, рәхмәтен тоеп, безнең арабызда озын-озак яшә. Синдә ягымлы әниләр бик сирәк очрый торганнардыр. Син балам дип җан атып, аныкларың дип гомереңне багышлап яшисең. Барысы өчен олы рәхмәт, газизыбыз. Әниләргә бәйрәм уңаеннан теләкләр табуы бик авыр. Ни генә теләсәк тә, барыбер тыела һаман бик аз булыр. Гомерең синең якты кояш сыман, бик җылы һәм озын булсачы. Бирелгән һәр көне Худайдан бәхеткә, шатлыкка тулсачы. Бер генә минутка утырып, ял итеп ал әле, кадерлем. Яратамын сине, нык сөю, олы хөрмәт белән сөеклем. Әбекәй дип назлый оныклар, тик ашыкма әби булырга. 100 яшьтән дә артык газизым бу матур дөньяда торырга. Син әле бик яшь һәм шибәр, сыкланып күзләрем тимәсен. Бер кайчан синең яныңа бәла хәсрәтләр килмәсен. Кадерле кодагыем, теләкләрне дәвам итеп сиңа иң беренчедән шундый акыллы, уңган, тырыш, ышанычлы киявем, улың өчен рәхмәт әйтәсем килә. Шулай безне шатландырып, балаларыбыз озак яшәсеннәр иде. Ә син исә туган көнеңдә шатлыкка күмел, борчулар читләтеп узсын, ә баш очындагы күк йөзең гел аяз булсын. Худагыйның туган көне, бәхет телим анарга, бу дөньяның ямен, тәмен һәр көненнән табарга. Кадерле Асилә Камиловна, бала оныкларыгыз һәм кодагыегызның теләкләрен матур җыр дәвам итә. Рәхәтләнеп тыңлагыз, матур туган көнегез котлы булсын. Авырлыклар сындырмады, була белдең түзен. Син лайыклы каршылыйсаң гомереңнең көзен. Сөеклем дип дәшүшең бар, әнием дип әйтүшең бар. Нәнәй дием, üzülüp сагынып килүеңне көтүшең бар. Бәхеткә сәң түгәрәк, күзләргә тимәсен. Кайгы хәсрәтенең җилләре бәгыреңне телмәсен. Сөеклем дип дәшүшең бар, әнием дип әйтүшең бар. Нәнәй диеп, üzülüp сагынып килүеңне көтүшең бар. Сөеклем дип дәшүшең бар, әнием дип әйтүшең бар. Нәнәй диеп, üzülüp сагынып килүеңне көтүшең бар. Исән сау һәм сәләмә